Nurgül bundadır, Yusuf hem bundadır. Min hinamından. Biz ikimiz Yusuf birovzi mi? Aytdım bit. Min Yusuf tuğanım menen bir komandala oynayım. Öyle kapka koyayım. Öyle. Komandalarınız bir kişilik görünen değil mi? Ya aytınız әле, oyun yalanında her komandalar neyse oyuncu bulurga deyiş. Tutun. Ataktası. Dürüst. Yalanda her komandalar 10 oyuncu hem bir kapkası oynay. Oyun vakitinde oyuncular yetinen kem bulmakta deyiş. Bundan tış, zapas oyuncular da bular. Әйдәгез, бүгін дөньяла киң таралған ойын футбол хакында һөйләшәйек. Ялгызмы инде балалар? Әйдәгез. Батышына. Мин Шугуров Тимур. Бишәр футбол касан барыкка киткән. Рәхмәт һорауыңыз өчен. Шулай итеп без бүген футбол касан барлыкка килгән дигән һорауга җавап эзләйбез. Һомай, Урал, һез әзерме? Сәлам достар. Сәлам. Футбол дөньяла команда менән уйнала торган иң таралган спорт уйны. Тарихи мәгълүматларга караганда, футболга охшаган уендар борындан булган. Мәсәлән, борынгы Кытайда 2000 ел элек хәрбиләр бер-беренә каршы туп тибеп күнекмәләр яһаган. Шулай ук Кытай кыздары ла туп тибеп уйнарга яраткан. Борынгы Грециялы һәм Римдә егетләр һәм кызлар кәүдәләре матур булган өчен туп уйнарга тиеш булган. Әйе, туп тибеп уйнаган егет һаны төшерелгән борынгы һавыт амфора Афина калаһында музейда һаман да һаклана. Шулай да футболдың тыуган иле Англия тиләр. 12-нче буатта базар майдандарында, урамдарда ябай халык футбол уйнарга яраткан. Уенда бер кагыйдәле булмаган, тупты тотырга ла, тибергә лә яраган, туп өчен талашып, хугышып та киткәннәр. Халыктың яраткан уены булгач, был кырагай уенга кагыйдәләр уйлап табырга кирәк дип ханап, Оксфорд һәм Кембридж университетларында эшкә тотынганнар. Әйе, футбол кагыйдәләре университет исендә барлыкка килгән. Футболга нисәштән алалар? Әгәр дә балаһы сәламәт булһа, халыкара кагыйдәләр буенча балаларны футболга 6-7 яшьтән кабул итәләр. Әйе, футбол команда менән уйнала торган уен. Шуга ла балалар бер-берен һәм кагыйдәләрне аңлап уйнарга тиеш. Урал менән Һомайга һораударыгыз тагы калдымы? Юк. Рәхмәт, Урал, рәхмәт, Һомай. Хушыгыз. Һау булыгыз. Һау булыгыз. Кызыклы мәгълүматларыгыз өчен зур рәхмәт һеҙгә.
Бүгін Янхурат қарайбызмы, әлі футбол ойнайбызмы? Башта Янхурат қарайбыз. Әйдәгез һуң.
Шулай шул, тыныс йоҡо бай, кәстәр. Әйдә ҡарайыҡ егеттәрне.